Ғасыр каналы. 95 маркалы бензин неге yok? Qozanın avtomobil yürütüşçüleri boş qaладағы қой бір станцияларда yoğunluqның bu түрі bulmaudan zorlandı. Мұндай хәл сентябрь ортасынан алып узған отнаға қадар күзетілген. Красноярск, Екатеринбург, Барнаулда да бензинға қытлық сезілі. А нефт шығарушы һәм эшкәртүче зур компаниялар солымнар ортудан зорлана. Мұның холықны транспорт yoğunluğı белән тәэмин итүгә дә йогынтысы бар диләр. Рания Абдрахманова толарак. Заправкасы бар, бензины yok. Нәк менә шулай дип Казан халкы башкаладагы ягулык салу станцияләрендә 95 маркалы бензинның юклыгына игътибар иткән иде. Моның шуннан да шулай микәнен тикшерер өчен үзебез чыгып карарга булдык. Хәзерге вакытта без Җиңү проспектындагы заправкада күргәнегезчә монда бензинның 4 төре һәм дизель ягулыгы бар дип язылган. Шулай ук краннарда ягулык юк дигән билгеләр эленеп тормый. Барысы да гадәттәгечә эшли. Әмма берничә көнлек башка хәл күзәтелгән. Ягулык салу станциясендә чыннан да 95 маркалы бензин юк иде диләр. Якынча 8 сәгать булмый торган. Не было. Какой-то период, да? Сколько не было? 8 где-то. Даже не дней, а просто... Да, 8 часов не было, вечером привозят, да. Күршедәгенә урнашкан менә бу станциядә дә 95 маркалы бензин юк дигән язу эленеп тора иде диләр. Без килгәндә монда да гадәттәгечә эшлиләр иде. Бары тик дизель ягулыгы колонкасына гына техник хезмәт күрсәтелүе турында язу эленгән. Bir тапкыр гына булганы бар, магистральдә bir тапкыр гына. Бүтән юк гел бензин була. Булмаган вакыт мен эләккәнем юк. Мин ешрак Крамиликомга. Монда килгәндә алай булганы юк, гел бензин була иде. Я слышал о том, что большой экспорт происходит, да? Ягулык күпләп чит илләргә чыгарыла һәм республикада үзебезне тәэмин итәрлек бензин җитми дип ишеткән идем. Әмма минемчә бу логистикага бәйледер. Запас частьләр кыйммәт, йөртүчеләр җитмидер бәлки. Ягулык ташучылар китереп кенә өлгермидер дип уйлыйм. Меньше, может быть, просто бензовоз не успевает довозить. Дизельное топливо белән заправляться итәм, но ни разу не сталкивался бензин булмау белән. Хәзер бит инде китайский машиналар бик каты керә. И китайский машиналар даже немецларга караганда арзанрак. Шуңа күрә минем даже үземнең дуслар да, знакомыйлар да күбесе пересаживаются на китайский автопром и электромобили. И шуңа күрә, мне кажется, буквально берничә ел эчендә ул рынок артачак и машины, которые пользуются бензином или дизельным топливом, их станут меньше. Кәрим Тинчурин урамындагы менә бу ягулык салу станциясендә дә 95 маркалы бензин бер тәүлек булмаган. Биредә 15 ел эшләгән хезмәткәрләр мондый хәлнең соңгы вакытта даими күзәтелүен әйтәләр. Тәүлек сайын бу станциядә 5000 литр ягулык сатыла. У нас собственный автомобиль и просто была остановлена отгрузка. Җитештерүчедән бензин алырга барырга җыенгач, автомобильне кире борырга туры килде. Үзебезнең станцияларда бензинсыз тора әле диделәр. Әмма икенче көнне шалтыраткач ягулык барлыгын хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәбез, 21 сентябрьдән илдә бензин һәм дизель ягулыгын читкә сатуга шикләү кертелде. Нефть компанияләре солымнар зур булудан табыш кими дип тазарлана. Наил Магановның Дәүләт Думасындагы энергетика комитеты соравына җавабы Коммерсант газетасында басылып чыкты. Нефть чыгару һәм эшкәртү тармагында салымнарны арттыру ваклап сатудагы табышны киметәм. Транспорт ягулыгына бәяләр дәүләт тарафыннан да көйләнәм. Нәтиҗәдә бу бизнеска инвестиция кертү теләге кими. Сентябрь аенда 92 маркалы бензинга салым 77,2%, дизель ягулыгына 77,3% иде. Башка ягулык салу станциясе җитәкчеләренә исә бензин эзләп күрше төбәкләргә кадәр барырга туры килгән. Самара, Уфа җитештерүчеләренә мөрәҗәгать иткәннәр, бу исә өстәмә чыгымнар дигән сүз. Димәк, ягулыкның бәясе дә артырга мөмкин. Бензин юклыкны сезонга да, салым системасы үзгәрүгә дә, гомумән бәяләр артуга да бәйләп аңлаталар. Проблем на сегодняшний день по большому счету я не вижу. Хәзерге вакытта проблема юк. Эчке базарда нефть продуктлары акрынлап булса да кайтарылып тора. Ваклап сатучылар үз ихтиҗларын әлегә 70%га каплый ала. Биржада нефть компанияләре арзангарак сата, без алардан да ала алабыз. Әмма ул товар 40 көннән генә кайтып җитә. Бензин булмый тору сәбәпләренең берсе дип ягулык җитештерүче оешмаларның ремонтка ябылуында атыйлар. Хәзер борчуга сала торган мәсьәләләрнең берсе кышкы дизель ягулыгы белән бәйле. Аның бәясе бу көннәрдә эчке базарда да, биржада да арта. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.